Bari bir KVN komandası qarşı alabız. Salam qızlar. Исәнмесез? Сәлем. Bu oyundan нәрсә көтәсез? Biz bu oyundan көчле эмоциялар һәм көчле уен көтәбез. Рәхмәтләрегезне кемгә белдерәсез? Без рәхмәтләребезне аграрныйның җитәкчеләренә белдерәбез һәм әлбәттә редакторларыбызга. Зур рәхмәт кызлар. Әйдәгез, кыздырыгыз сәхнәне. Рәхмәт, зур. Каршы алыгыз барыбер. Димәк, дуслар, барыгызга да сәлам. Без Казаннан һәм без бүген насочно-щелочная фабрикасын рекламага төшерергә булдык. Сез хәзер уйлыйсыздыр. Бу шул фабриканың эшчесе, әмма дә ләкин юк. Без Алина белән бер командада уйныйбыз. Әгәр дә сез урларга җыенасыз, Сыйфатлы колготкаларны онытмагыз. көлеү белән, Шаяры белән, әмма дә ләкин носкиларны, носочкаларны, щелочкаларны дөрес итеп кулланырга кирәк. Һәм бу чакта сезгә Казанский насочно-щелочная фабрикасы булышыр. Моя ставка не зашла на НБА. Һәм чыгышыбызны кызыклы мәгълүматтан башлыйсыбыз килә. Ә бүгенге ширек финалның уйныбызның спонсоры Чыпчык булды. Ну, ширек. I'm okay. I'm okay. Ә беләсегез килсә, безне бу уенга хәтта салют белән зоттылар. Әйе, ректорыбыз без киткәндә салют диде дә кабинетына кирип китте. I'm okay. I'm okay. Сез хәзер уйлыйсыздыр, име? Кызлар аграрныйдан килгән хәзер аграрный турында мәзәкләр булыр. Уф. Такайбас. Икеләнеп утырмагыз әле, яме? I'm okay. I'm okay. Алсу, безнең мәзәкләр бармы? Әлбәттә бар. T'es contre la plaque, Paris sans adéquat. T'es à côté de la plaque, Paris sans adéquat. Аяла торган кешенең аппендисты шартлады. Әле ярый кеше күрмәде. T'es contre la plaque, Paris sans adéquat. T'es à côté de la plaque, Paris sans adéquat. Фәлсәфи көтүче, Кабарра! Кая барра бу дөнья? T'es contre la plaque, Paris sans adéquat. T'es à côté de la plaque, Paris sans adéquat. ә бу ситуация сезгә һәрберегезгә дә таныш. Ага, ну ярый, давай, пока-пока, ага. Ага, ярый, давай, пока-пока, ага, давай, пока-пока. Пока-пока, яма, давай, пока-пока, ага. Пока-пока, ага, яма, ярый, давай, пока-пока. Алло, өзелеп китте, давай, пока-пока, ага, ярый, давай, пока-пока. T'es contre la plaque, Paris sans adéquat. T'es à côté de la plaque, Paris sans adéquat. Каратыда булган хәл, Туйдырды инде бу еткерү. T'es contre la plaque, Paris sans adéquat. T'es à côté de la plaque, Paris sans adéquat. Дуслар, без бит инде укыйбыз аграрныйда һәм безгә бирә торган төпәк сораулардан рейтинг ясарга булдык. Димәк, дуслар, игътибар, беренче сорау. Сезне анда тракторлар төзәтергә өйрәтәләрме? Кайсы помидорны яхшырак утыртырга? Ну сез бит аграрныйда укыйсыз. Һәм инде сорауларның җиңүчесе. Син урманчыга укыйсың? Димәк, син урманда яшәячәксең. I'm okay. I'm okay. Дуслар, аграрныйда укырга без бу елны үзебез сайладык. Авыл хуҗалыгы дөньясында нинди генә үзгәрешләр булмады 20 ел эчендә. Менә мәсәлән, авыл хуҗалыгының министры үзгәрде. Шуннан җиткән? Нәрсә? Министр үзгәрде бит. Тебе скажу и сәнмесез. Рамырны слезтик кап твоим глазам. Почему ты Дуслар, барыбер булсак та, кәйфләрегезгә барыбер түгел. Рәхмәт. Йөрәк, тире гашыйкы. Барыбер KVN командасы кышлыйбыз кызларны. Так. Бүтән игътибарыбыз жюри әгъзаларына нинди бәя куясыз?
Қызларға елмаябыз, 1000 су смайл, елмая тұрған, һәм тағын 1000 су смайл, 2000 су смайл, һәм 300 елмая. Илнас, нешлеп біле? Қызлар, сіздің артистизм, мына бұл артистизм бик күшлі. Бик матур етіп сөйләшәсіз, бар да яхшы, ләкин мұнда біз баллар қоймайбыз, біз шулай бит. Қызық булдымы, яисә қызық булмаганлыгын күрсәтәбез. Қызганышка каршы юмор аксады. Менә шул гына. Рәхмәт сезгә. Менә шундый фикер. Әллә кызлар, әллә сез аграрный институтта икәү генә укыйсызмы? Қойда егетләр, әйме? Кайда егетләр? Безне ташлап киттеләр алар. Біраз әгәр команда тулырак булса, матуррак чыгыр дип әйтәм. Шулай бит, җәмәгать? Ринатның даган сүзе бар буга, Ринат, нәрсә әйтәсең? Әйе, кызлар, мин аванс белән сезгә смайлик куйдым. Дөресен әйткәндә, күбесе минем белән килешер. Сез ашыктыгыз. Сезнең материалны әкрен генә тыныч кына биреп, көлеп рәхәтләнеп биреп булар иде. Сез прям теге тиз, давай тиз, и всё бетте. Ашыктыгыз сез. Молодцы, рәхмәт. Менә шундый фикерләр, кызлар. Бик зур рәхмәт сезгә. Зур рәхмәт сезгә. Сау булыгыз.